үз илләреннән киткәннәр кайтырга, язмыш агымына буйсынып аерылганнар туган җирләрендә очрашырга хыяллана. Азнакай сүзен ишетү белән тыннар киңәя. Дөрес, һәркем үз туган ягына нинди генә ерак чакрымнарда булмасын, чыгып киткәненә ничә еллар узмасын, барыбер кайтам ди. Менә бу мизгелдә инде күптәннән Казанда гомер итүче азнакайлыларны Азнакайда яшәүчеләр очраштырды. Рәхмәт аларга. Бу көн азнакайлылар тарихына матур итеп бизәлгән хәрефләр белән язылыр. Әлегә кулыбызга Азнакай тарихы тупланган яңа китапны алыйк. Шушы китапны эшләде, әлбәттә безнең күп кенә Азнакай шәхесләре катнашты. Алар инде барысы да китапка кергәннәр. Дөрес, туган нигез башта баласын таныта, аннан соң кем ничек булдыра ала. Азнакай ягыннан чыккан, инде туган җирен танытучы шәхесләребез күп. Матур яшиләр, матурлыкны тудыра да беләләр азнакайлылар. Әнә, күргәзмә үзәгендәге курчакларны гына алыйк. Шушы уенчыкны как раз безнең теге утырзать иттеләр университетка. Әлеге уенчыкларда да Азнакай ягындагы җылылык, матурлык тасвирланган. Бу көн шундый хис-тойгыларга бай булды. Безнең як үзенең халкы белән билгеле. Аның халкы тырыш, эшчән, горур, матур халык. Ул халык белән таулар күчерергә мөмкин. Тау дигәннән Идел йортыбызның иң биек түбәсе Азнакайда бит. Ул Чатыртау. Марсель Галиев сүзләре белән әйтсәк, Чатыртау сине учына алып күк гөмбәзенә чия дә, яңадан үз биеклегенә төшереп бастыра. Ул туган як тәхете. Хызурланыр өчен тауга менәбез. Аның кулашка сыймаслык илаһилыгы, үзенә генә хас тарту көче бар. Дөрес, таулар төрле була. Хәзер без Татарстанның иң биек ноктасы булып саналган Азнакай районында урнашкан Чатыртауда. Мин барыбер гәрсинеке битинебез. Азнакай районы буйлап барган сәяхәтебез җырлар, матур шигырь юллары белән бизәлде. Татар халкының бик күп талантлы, затлы уллары һәм кызлары туган шул буякларда. Билгеле, безне бүгенге көндә ата-бабаларының җирләрендә төпләнеп, яхшы гамәлләр кылып, хезмәттә яшәүчеләр кызыксындыра. Азнакай инде ул табигатькә бик бай як бит инде. Аның мәгърур Чатыртауы, аның шушы кара алтыны һәм икмәккә бай яганы бөтен кеше белә инде республикада. Эш сөючән булган, тырыш халык яши Азнакайда. Авыл хуҗалыгы буенча алдынгылар рәтендә, шулай ук мәгарифтә дә, сәнгатьтә дә без беренчеләр сафында. Шуның өчен инде без шушы позицияләрне югалтмыйча, алга таба да бергә, шушы бердәм булып, халык белән бергә матур итеп, шушы Азнакайны тагын да матур итеп яшәтергә һәм халкы белән бергә сәнсау булып, бергә матур итеп эшләргә ясыны. Амин. Азнакай халкы моңа лаек. Игелекле гамәлләр иман ныклыгыннан башлана. Ауду биллаһи минеш-шайтанир-раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Үзебезнең Азнакай мәчетләребездә инде ислам дине каны бара. Хәнәфи мәзһәбе буенча тормыш алып барабыз. Авылларда Азнакайның үзендә балалар бакчасы ачылып, шушында үзләре ислам дине кануны өйрәтәләр, хәрефләр өйрәтәләр, намазга бастыралар һәм шулай ук гыйбадат исламияның асылын өйрәтәләр. Районда 41 мәчет бар, 4 мәхәллә бар. Киләчәк турында уйлау татарның канында. Акыллы, иманлы балалар тәрбияләү һәркемнең бурычы. Азнакай районында моның өчен дә күп хезмәт куела, шартлар тудырыла. Аллага шөкер, халыкларыбыз мул яши, бай яши. Бүгенге көндә менә шушларның нәтиҗәсе булып инде безнең балаларыбызның саны да арта. Кылган дулкынына чумган Чатыртаулы якның үз тарихы, матурлыгы, йөзе бар. Һәм әлбәттә, аның горур, тырыш халкы. Ул шуның белән кыйммәтле дә. Безнең завод 63 елны эшли башлады. Коллектив 200 кеше эшли. Бүгенге көндә без 23 төрледән артык продукция чыгарабыз. Без только чисто натуральный продукт ясыйбыз.
тәэмин итәбез халыкны менә бу Азнакай районынан, Ютазы районы, Бавлы районы, Башкирия, Октябрьский, Туймазы. Безнең продукциялар китә, сырлар китә Екатеринбургка, Мәскәүгә, Санкт-Петербургка, Челябинскига. 4 тоннадан артык көненә сыр ясыйбыз. Һәрбер безнең бар, үзебезнең мәктәпнең столовые. Шул мәктәп столовыйда безнең коллектив кызлар эшлиләр и балаларны кайнар аш һәм кайнар ризык белән тәэмин итәләр. Максат шушы халыкны мәктәп балаларына түгел, Азнакайның халкы шушы тәмле татарның омтылып бара торган ризыкларын битермичә шуларны Азнакай халкын тәэмин итү. Азнакай кулланучылар җәмгыятенең итек басу цехы 30 елдан артык эшләй. Бу цехта 30-дан артык кеше эшләй. Ай сайын 1000-нан артык итек басабыз. Аның бер өлешен чигеп сатуга чыгарабыз. Итекне яратып алалар. Ул безнең бит әле итек кенә түгел, ул давалаулы йоннан ясалган аяк киеме. Шуның өчен файдасы да бар. Biz инде бу автосалонны 2002 елда 2002 елның январь айында ачкан. Без официаль дилер автобазның үзебезнең илдә җитештерә торган 100-га якын кешегә эш урыннары бирдек. Безнең инде елына 3 миллионга якын безнең благодарность күрсәтәбез. Бу инде мәктәпләргә, балаларга, детский садларга ярдәм итәбез. Көчтән килгәнчә ярдәм итәбез инде. Автомобильный спорт белән нык шөгыльләнәбез. Менә районда үзебезнең инде 2 тапкыр зур бөтен Россия күләмендә ярышлар уздырдык. Яшьләрне, балаларны шу автомобильный спорт белән шөгыльләнсеннәр өчен нык привлекать итәбез дип әйтергә була. Азнакай гөрли, гаҗәеп тырыш кешеләр яши бу якта. Халыкка хезмәт күрсәтүчеләрнең һәммәсен бер тапшыру кысаларында гына яктыртып булмый билгеле. Шушы төбәктә танылган җырчы Миргаяз Шарафиевның моңына ияреп, табигать кочагына чыгып кайтыйк әле. Göz aldım da sağ bul diveytüler. Халкыбыз гомер-гомергә искиткеч матур бәйрәмебез Сабантуй алдыннан матур йыла сүрән сугуны уздырган. Менә хәзер без Азнакай районы Банки Сукаеш авылында нәкъ шул бәйрәмдә катнашабыз. Сандугачлар кайтып моңнар түгә, канат кага күктә бөркетләр, күзен бөтен җиргә муллык җәя, язын чәчкән инҗе бөртекләр. Авылымның тугайлары аша ераклардан кайтып киләмен. Чишмәләргә ятып сулар ичәм һәм иелеп үзәм җиләген. Ә нинди шифалы дымнар бөркелә чишмәләрдән. Һәр нәрсәдән мәхрүм яши шул суны ичмәгәннәр. Тургайлар күңелсез тургайсыз, тургайлар булмыйлар моңнарсыз. Авылда торган кешедә тора алмый җиһанда, бигрәк тә Сабантуйда моңнарсыз. Әйдәле дустым, бер авыл киен. Ай сүрәне бәкере, тәне яктыра, ягәр итеп сагынып,
Һәрбер җирлекнең горурлыгы ул аның кешесе. Менә 4 авылның кайсын алсаң да, һәрбер гаилә турында аерым китап, аерым фильм төшерелек. Чөнки алар барсы да көнне-төнне ялгап, булсын дип тырышып яшәгән халык. Benim babay timirçi bulgan, kolayçı bulgan şulay. Traktörlerini uzun dedim. Kadar köp bit. Korar kabul ettiğinden bundan öğrenesin adam uzuna yılkam kile. Timir işini yaratasın. Timir işini yaratam. Yıllarımız tыныç bulsun, iginler un bulsun, Allah'a şükür yağmurlar mol yağdı bizning avullarda, bizning tirada. Bizning avulga yangadan da qonaqqa keliriz. Авыл хакында аны белгән, дөресрәге шунда гомер итүче генә җиренә җиткереп таныштыра, сөйли ала. Шуңа без кайда гына барып чыкмыйк авылларының яшәешенә, үсешенә күп өлеш керткән ул кызлары белән очрашабыз. Ознакай районы Кәкри елга авылында да нәкъ менә шулай булды. Татар койда яши, анда инде моторлык, анда чисталык, анда буяу эшләре. Гомумән урамыннан башлап йортына кадәр ишек алдына хәтле шундый горурлык. Безнең авылдашларыма шуның өчен зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Авылның уңышлы тормышы өчен күп көч куелган билгеле. 19 гасыр урталарында бу төбәктә Кәкри елга иң зур авылларның берсе була. Рибәтлә караганда безнең авыл бик борынгы авыл инде. Хәзер 1764 елда нигез салынган дип расланды архив чыганакларына нигезләнеп. Авылыбыз тарихы турында соңгы вакытта гына 2 китап чыкты. Бүгенге көндә дә гөрләп яши, җирләре дә уңдырышлы, авылны шишмәләр әйләндереп алган. Авылыбызга ерак урнашкан Күәтле елга дигән шишмәләребез авылыбыз 3 авылны туендыралар. Һәм алар торбалар буенча бөтен өйгә дә кертелгән, һәм бөтен халкыбыз бик югары сыйфатлы тәмле шишмә суын эчә. Инде әйтелгәнчә, бүгенге көндә яшьләр авылдан китми. Моның да үз сире бар билгеле. Балаларны авыл хуҗалыгында калдыру максатыннан, тирлекчелеккә калдыру максатыннан менә 2002 елны шушында менә сарайны реконструкция ясап, мәш атлар алдык. Бүгенге көн 12 башат бар, унысы ине бар ул сабантыйга китерергә. Журтаклар белән эшләү бездә икебездә дә менә гадәте калды. Чөнки бәләкәй чагында сабантыйларында гел әтинең алдына утырып йөри торган иде. Авылда күпсенчә атлар булганга калды инде. Тормышта үз урыннарын тапкан кешеләргә атта диләр. Менә Зариповлар гаиләсе атлы да, атта да. Гомумән, әлеге авыл кешеләре үзгә, аның тарихы язылган китапта шул хакта сөйли. Авылның матурлыгына үз өлешен кертүче оста куллы Наил абый белән дә очраштык без. Ул инде күп еллар агачтан кисеп ясалган иҗат эшләре белән сөендерә. Яшьлегем кире кайтса, мин бик матур итеп сырлап агачтан үй ясар идем. Самый иң яхшы хыял. Хыялларны тормышка ашыру безнең үзебездән тора. Бик күптәннән шушы якларның табигатен кышып, хузурланып йөрүне көткән идек без дә. Менә алдыбызда җылы, рәхәт җәйнең шаян чагы. Шул гүзәл фасылның һәр мизгелен татып, яратып яшәүче халкым. Эштә үткән бер көнегез, ямьле булсын кичегез, ой сокланып йөрсен күктә күңелле ял идегез. Ой сокланып йөрсен күктә күңелле ял идегез. Хәзер без 2 сәгать дәвамында чыга торган басмада. Ул 2 республика, Татарстан һәм Башкортстанны кушып тора. Ни өчен әлеге Ык елгасы аша салынган басманы 2 сәгать чыкканны аңлагансыздыр инде. Вакыт аермасы. Әйе, Азнакай Башкортстан белән чиктәш район. Ык буенда урнашкан Урсай авылы менә шул матурлыкның бизәге. Ни өчен шулай? Мондагы халык белән очрашкач, үзегез инанырсыз. Әгәр авылыңны яшәтәсең килә икән, халкыңны эшләтә минит, шартлар тудыр. Урсай авылы бу яклап уңган дисәк тә була. 2000-гә якын тирлеге, 4000 гектар җире булган хуҗалыгы бар аның. Үз авылымны үстерәсе килә, яшәсе килә шунда. Халкым белән эшлим, рәхәт, үземә рәхәт. Яңа программаларга эләгәсе килә, до конца менә суларны керткән иде, хәтта суларны кертеп үтерәсе килә. Яшьләрне күбрәк спортка җиклесе килә, спорт площадкалары төзәсе килә.
Күбрәк яшьләр белән эшләргә кирәк инде. Балалар белән, алар безнең киләчәк бит инде. Яшьләрне калдыру өчен без машиналар бирәбез. Данил исемле җегетне мин бик яратам. Комбайнда да эшли. Вертолетка утыр дисәң, утырып оча. Шундый профессионал җегетләр. Мин күрше авылдан инде ике брат эшлиләр. Фәнүс Рәис улы хезмәткәрләренә шартлар тудырмыйчы бер генә яңалыкка да алынмый. Терлекчеләрдән евроремонт ясап куйдык сразу. Даже фермада гостиница ясадык шунда кешегә. Басуда эшкерли. Бу авылның иң матур вакытыдыр мөгаен. Мен гомер буе җирдә эшләдек инде. 45 ел хәзер шушы җирдә 68 елдан бирле агроном мин яратам авылны. Гәмдә буйларында урнашкан инде ул табигате матур. Яңгырлар яуып тора менә бүген дә сибәле бит әле. Әйе, хезмәт өчен тимер атлары, күңел өчен уйнап торган юртаклары бар бу авылның. Уңган халкы турында сүзебезне дәвам итик. Эш яратканның үз йортыда гөл кебек. Без Каримовлар гаиләсенә юнәлдек. Капкадан керүгә уйларыбызның хаклыгына инандык. Әйбәт балалар белән яшибез. Бөтенебез дә бергә шунда. Алтынагым, правонагым шау. Бөтенебез исән сау. Крымда яраткан ирем, балаларым, әниебез исән сау. Үч бала безнең. Мин бик бәхетле кеше дип ишетәм үземне. Билгеле татар гаиләсендә кунакта булып алар пешергән сый-хөрмәт кыскасы милли ризыкларыбыз хакында әйтми кала алмыйбыз. Каримовлар гаиләсе тумышлары белән Азнакай районының Мөслим авылыннан. Безнең Мишәр Мөслим авылында яратып пәрәмәч пешерәләр. Менә мин үземчә пешерәм аны. Эш-пешмак итеп. Хәзер мин сезгә күрсәтеп китәм. Камырны басабыз, дрожжылы камыр. Яңадан шариклар белән шундыйны ясыйбыз. Аларны җәябез. Җәйгән камырларга ит салабыз. Иткә инде мин кушам күп итеп суган, аннан соң борыч, тоз. Мин аны менә шулай эш-пешмак итеп ясыйм. Хәзер кызган табага, кызган майга алып, менә салабыз. Мин менә кайбер кеше тишеп калдыра, мин калдырмыйм. Азнакай районы буйлап сәяхәтебез дәвам итә. Тарих сәхифәләрен барласак, аңа 1762 елны нигез салынган. Табигатьнең гаҗәеп гүзәл төбәгендә урнашкан район авылларын барлау буенча күп эш башкара. Инде көтеп алган милли бәйрәмебез Сабан туй кыр батырларын хөрмәтләүдән башланып китә. Кешене ризык йөртә диләр. Билгеле илдә булган вакыйгалар күп кенә кеше язмышына үз алымнарын кертә. Азнакайда Алман кызы Галина Герк яши. Ул эшкуар. Мин үземне ике ил кешесе итеп хис итәм. Чөнки минем инде Германия гражданствосы кешесе. Галина Герк 2010 елда грант ота һәм үз эшен башлый. 2012 елны аның хезмәтен район җитәкчелеге югары бәяли. Әлеге башлангычны җәелдерү өчен бина бирелә. Безнең төп юнәлеш шушы эшсез инвалидларны эшкә урнаштыру. Цехта 10 кеше эшли. Бер бүлмәдә тегүчеләр булса, икенчесендә курчаклар өчен махсус тартмалар эшләүчеләр утыра. Иң мөһиме, монда шундый рәхәт. Бар шундый кешеләр дөньяда күзгә күренми торган матурлыкны, һавада очып йөри торган матурлыкны тотып алып, күңелләре, җаннары белән кешеләргә ясап күрсәтә белүчеләр. Менә шундый кеше безнең Галина Альбертовна. Курчакны бит башыннан ахырына хәтле үзебез ясыйбыз. Башлап җибәргәндә ул теге үзеннән үзе яңадан туган кебек дип әйтим, инде барлыкка кирә. Һаман бер өлешен ясаган саен матурлана. Простой гына ситсадан да тигә башласак, безнең бай кызлар килеп чыга. Бай табигатьле, хезмәт сөючән кызлар ясый шулаларны. Әлеге курчаклар тагын бик күпләрнең йөзенә елмаю, күңеленә матурлык, җылылык хисе бүләк итә. Ул бит менә татар кешесенең гореф гадәтләре, менә киемнәре,
Урф-гадәтләре бик бай. Гаҗәп, әлеге искиткеч завод белән эшләнгән татар курчакларын алман кызы иҗат итә. Шулай итеп ул Татарстанның Азнакай шәһәрен дөньяга таныта. Азнакай халкы исеменнән мин инде бик зур рәхмәтләремне белдерәм үзебезнең нефтьчеләребезгә. Бик күп эшләр эшләнелгән, шушы аларның ярдәме белән. Алар һәрбер өлкәдә безгә ярдәм итәләр, булышалар, без инде аны тоеп торабыз. Лицо города района, конечно, наверное, во многом определяют это очень трудолюбивые творческие люди, в первую очередь, наверное. Хлеб и нефть. Это вот то, чем можно, наверное, охарактеризовать, ну, наверное, не только Азнакаевский район. Азнакайның нефтемаш заводында нефтчеләрдән башка күз алдына китереп булмый. Завод Россиянең күп кенә өлкәләре, Казакстан, Украина кебек илләр белән дә элемтәдә тора. 1983 елда оештырылган безнең завод. Хәзерге көндә заводта 380 кеше эшли. Филиаллар белән бергә алганда. Безнең завод нефтяниклар өчен спецтехника әзерләүдә специальләшкән. Эшебез күп әле, Аллага шөкер. Шулай ук авыл клубларын яңарту мәсьәләсенә дә, чөнки бу фапларны без где-то 10 көн эчендә фундаментыннан алып, түбәсен каплап, bütün оборудованиесен кертеп, ишекләрен бикләп, ачкычын тоттыра алабыз. Безнең Азнакай нефть һәм газ чыгару идарасы Татнефтьнең структур бер подразделениесе булып тора. Инде кеше саны безнең 1500дән артык кеше эшли. Безнең инде эштә бүгенге көндә бик күп специалистлар эшли инде. Фасхудиновлар династия, Файзуллиннар, Касимовлар. Шул династиялар арасыннан инде Файзуллиннарда тукталып алсак, Нафис Гайнулович безнең инде чыннан да беренче нефтьче, 3 малай бер кыз үстерделәр. Танылган Файзуллиннарның гаилә хуҗасы белән без аның бакчасында очраштык. Тынгысыз нефтьче бүгенге көндә бик матур шөгыль, умартачылык белән мәшгуль. 51 елны өйләндем, әйеме? Той вакытында bir duayurutni birat әнинең bir туган инесе умартачы. Шул bir умарта бүләк итте дә туйга. Шуннан бирле әнә минем. Әшинлыкта исә күңеленә тынычлык, тәненә сихәтлек, рәхәтлек ала ул. Бу мизгелдә без дә шул халәттә калдык. Тып-тын, бал кортларының безелдәшеп, кызып эшләүләре безне тормыш мәшәкатьләреннән арындырды да куйды. Балыгына түгел аларның, аның иң галәтсе, менә убарта ашасың. Кортлар белән сөйләшәм мин. Ничек эшлисез балалар, ничек нәрсәләр кирәк сезгә, ниләр бар. Умарта татарга кеше шундый булырга тиеш. Ул чиста булырга тиеш, беренчедән арак эчмәй, тәмәке тартмый. Аннан соң менә мин эшне башлаганда бисмиллаһир-рахманир-рахим дип эшне башлаганда ул кулларны яхшылап юып, сабынлап, милисләр белән ышкып, аннан соң инде нитеп, в общем, тыныч булырга тиеш. Тыныч, матур күңелле, ихлас, нәкъ менә Нәфис абый кебек. Көн кичкә уша, балкортлары эшләрен төгәлли. Ә менә басу кырларда хезмәт җыры дәвам итә. Матур җәй айларының көзгә кергән мәленең иң гүзәл күренешедер бу. Урак өсте. Безнең агрофирма инде Азнакай районында 2009 елда ешты. Безнең инде основное направление шул зерновое хозяйство и животноводство инде. Бүгенге көндә безнең 38 мең ярым пашня бар, 6 мең ярым поголовье инде КРС. Вот. Ну, бүгенге көндә инде Аллага шөкер бик матур уңыш алабыз. Бу Азнакай халкы, киң күңелле, туган җирдә аның хакы бар. Кызлар шибәр, егетләре батыр, татар атын илдә саклыйлар.
Менә тагын бер күркәм сәяхәтебез азагына якынлаша. Яшел тугайлы язны мул игенне көз, алсу иртәле көнне тулы айлы төн алыштыра. Аның һәр үзгәрешен, мизгелен татып яшәгәнең өчен рәхмәт сиңа халкым.